сез сүз татарлар тапшыруын карыйсыз. Милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар, күркәм чаралар барысы да безнең күз уңында. Бүген безнең тапшыруда. Казанда Татарстанның атказанган артисты Владимир Васильевның иҗат кичәсе узды. Менә ул чип-чиста вокалист битендә бер уйлаганда. Ул режиссер да, үзе сценарийлар да яза. Үзе безнең сәнгать җитәкчесе, безнең лекторин. Түбән Новгород өлкәсе Уразавыл тарихы. Монда килгән татар халкы, алар килгәннәр Мещерадан, ул булсын бүгенгесен Московская область, Рязанская область, Мещера дигән Ака буендагы ниләр. Чиләбе өлкәсендәге 300 еллык тарихы булган Әмин авылы. 28 бала татар телен өйрәнә быел. Татар теле дәресләре 5-6, 7 классларда өйрәнелә. Берәр генә сәгать. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Бу вакытларда исә күп кенә мөселман илләре Совет хөкүмәтенең дини сәясәте белән якыннан кызыксынганнар. Егерме ел сәхнәдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Татарстан Республикасының атказанган артисты Владимир Васильевның иҗат кичәсе узды. Ул бас тавышлы җырчы, филармониядә музыкаль әдәби лекториянең сәнгать җитәкчесе. Шул хезмәтендә генә дә күпме тамашачыны югары профессиональ композиторлар, яхшы җырлар белән таныштырды. Чарада арияләр, романслар, җырлар яңгырады. Шул хакта безнең сюжет. Резида Ахьярованың шагыйрь мәхәббәте операсында Газраил, Джузеппе Вердиның Трубадур спектаклендә Феррандо, Доницеттиның Лючия де ла Мармурында Раймондо, 20 ел эчендә сона бетергесез партияләр, бихисап образлар тудыра ул. 20 ел бер көн шикелле үтте. Дөресен әйткәндә, нәрсә генә булмады, кайда гына җырламадык, нәрсә генә җырламадык, кем белән генә җырламадык. Күп нәрсә сөйләрлек әйбер бар. Сөйнәм мин менә мондый тормышма. Сәхнәдә 20 еллыгын гына бәйрәм итсә дә, дөресендә инде кичкенәдән тамашачы каршында ул. Чаллыда музыка мәктәбендә укыганда баянчы буларак та чыгыш ясый. Казан консерваториясендә укыганда Салих Сәйдәшев, Илһам Шакиров, Глинка исемендәге төрле дәрәҗәдәге конкурсларда җиңә. 2005 елда Чиләбедә узган чарада аңа хәтта иң яхшы бас тавышлы җырчы дигән диплом да тапшыралар. Без тиешбез шул җыр аша тамашачыга үзебезнең фикерләребезне, үзебезнең ниндидер тирән дөньябызны менә җыр аша, сүз аша тамашачыга җиткерергә. Габдулла Тукай исемендәге музыкаль әдәби лекторий бүлеген Владимир Васильев 2014 елдан бирле җитәкли. Аның кул астында үз холкы, фикере булган иҗади 14 кеше. Ул инде олы йөрәкле кеше, аның күңеле чиста, саф, эшкә ул бик җаваплы. Карый, бездән дә җаваплылыкны сорый инде. Ул бит әле җырчы гына түгел, аның беренче белеме тарихчы да. Менә аның бу белеме үзенең эшчәнлегендә бик тә ярап куя дип әйтергә кирәк. Аның менә шушы эшчәнлегенең бер нәтиҗәсе филармониянең менә шушы бүлегенә багышланган китап чыгарудадыр дип уйлыйм. Владимир Васильев җитәкчелегендәге әлеге бүлек классик әсәрләрне киң тамашачыга җиткерү өчен төп максаты дип саный. Яңа елга балаларга Нихачуха, Буратино, Бременские музыканты кебек спектакльләрдә куйганнар. Режиссеры әлбәттә инде Владимир Васильев. Чип-чиста вокалист битендә бер уйлаганда. Ул режиссер да, үзе сценарийлар да яза. Үзе безнең сәнгать җитәкчесе, безнең лекторин. Менә ул һәрберсенә өлгерә, аннан соң ул искиткеч яхшы администратор. Аның кебек концертлар ясый белүчеләр, алучылар бик әзер дип уйлыйм Казанда. Ул нәрсә тели, шуны эшли ала. Ул безне җыя, менә ул безнең бөтен яктан безнең киемнәр ничек тырышты, безгә костюмнар, менә безгә бик күп костюмнар алдылар, аяк киемнәре. Ул үзенең артистлары өчен, безнең бүлек өчен бөтенесен дә бирергә тырыша. Һәм шул ук вакытта безнең белән бергә җырлый да, эшли дә, иҗат та итә.
Владимир Васильевның иҗат кичәсендә аның укучылары да чыгыш ясады. Алар да инде төрле дәрәҗәдәге конкурсларда лауреат булган. Владимир Васильев өчен иң мөһиме юбилей концертларын. Менә бүген 20 ел профессиональ сәхнәдә дигән программасын ул оркестр белән бергәләп, Татарстанның халык уен кораллары дәүләт оркестры белән бергәләп тәкъдим итә. Һәм дә аның оркестр белән бергә дуслыгы 20 ел буенча бара дип әйтергә була. Менә мин монда концертта беренче мәртәбә оперныга мин эләгә алмадым. Аннан соң мин аңлый алмам дип шулай торып бармадым. Менә монда мин с удовольствием утрам тыңлап. Шул хәтле менә бирелеп тыңлыйм мин аларның җырлаганына. Менә даже кайсы вакытны дип тә алам аларның җырлаганда. Мин бик шат менә шундый кичәгә мине чакырган өчен. Кеше назар булып үсмәсен. Классический, современный, барыбер сәхнәдә катнашса, аның күңелне байлыгы туыла. Шунысы шатландыра Владимир Васильевның дәвамчысы да бар. Улы Александр да әтисе юлын сайлаган. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Уразауыл Түбән Новгород өлкәсе Кызыл Октябрь районының административ үзәге булган татар авылы. Ул Әтрәуыл, Актук, Кызылъяр, Куйсуы, Кадымавыл һәм Кызмавыл салалары белән уратып алынган. Совет чорыннан башлап Уразауыл Нижгар татарларының үзәге. Анда һөнәри училище, Лукаян педагогик күлиятының филиалы эшли. 2016 елда якташлары Рәшит Вахапов һәм Хайдар Бигичевка һәйкәл дә куелган. Безнең төшерү төркеме бу авылда булып, аның тарихы һәм үткәне белән танышып кайтты. Нижгар өлкәсенең Кызыл Октябрь районында урнашкан чын татар авылы Уразауыл инде 17 гасырда ук телгә алына. Әлбәттә, монда моңа кадәр дә халык торган була. Алар күбесенчә Идел буе Болгары дәүләтеннән күчеп килгән халыклар. Бүгенге көндә русча әйткәндә Уразовка авылында 1000 ярымнан артык кеше яши. Һәм шуларның күбесе әлбәттә безнең милләттәшләребез татарлар. Уразавылның исеме дә монда килеп урнашкан милләттәшебез Ураз бабай исеменә бәйле икән. Төрки халыкларда Ураз, Раз дигән сүз бәхет дигәнне аңлаткан. Татарларның монда килеп урнашуы һәм гомумән әлеге авылга нигез салу турында мәгълүматларны белер өчен без туган якны өйрәнү музеена юл тоттык. Бу җир бушлый булган. Монда Нагай халкы җәй вакытларында китереп үзләренең көтүләрен җәй тота булганнар. Менә безнең бу урыннар атыла булган татарская степь русча әйткәндә инде. И 16 гасырда монда башол служили татарларны, татарлар китереп утыртканнар, алар үзләре авыллар барлыкка китергән. И башол границаларны Пиана елгасы буен, Пар елгасы буйлап аларны саклый булганнар. 1925 елгы халык сан алуга караганда Түбән Новгород губернасында 90 меңгә якын сергач татарлары яшәгән була. Хәзерге вакытта Нижгар өлкәсендә 44 мең татар гомер кичерә. Күбесе бу җирләрдән китеп Мәскәүдә эшли. 1926 елда бу авыллар татар районына кергән. 1930 елда аның исемен Кызыл Октябрьгә үзгәртәләр. Күпләп йомышлы татарлар торган җирдән Бөек Ватан сугышына да 16 мең милләттәшебез китә. Шуларның яртысы гына әйләнеп кайта. Хәзердә музей сугышта үлгән авылдашларының әйберләре белән тулыланып тора. Аның белән Дамир Умәров шөгыльләнә. Соңгы вакытта 2 кеше кайтарылып күмелгән. Да, Пашат авылына и Койсу Авечаврак авылына. Менә башу искательләр татарлар. Яу кырларында ятып калган милләттәшләребез турындагы хәтерне Кызыл Октябрь районындагы һәрбер авылда урнашкан һәйкәл стеллалар саклыйлар. Бу якларда хәрби эштә дә зур дәрәҗәгә ирешкән милләттәшләребез бар. Игенчелек, терлекчелек белән дан тоткан бу җирләр 1973 елда Уразавылның колхозы СССР буенча беренчелекне ала.
2 колхоз рәисе социалистик хезмәт герое ордены иясе. Демографик яктан да бу авыллар алдынгылар сафында торган. СССР заманында балалар бакчалары һәм мәктәпләр дә шактый күп була монда. Монда менә отбагабыз директора школ Кызыл-Октябрьский района. Монда әдә берүтсү юктыр 24 кеше. 24 мәктәп булган. Хәзер инде бары тик 4 урта белем бирү мәктәбе эшләп килә. Авылда эш булмагач яшьләр күбесенчә якын тирәдәге зур шәһәрләрдә яши. Җәй айларында гына авыллар ялларга кайткан балалар белән тула. Соңгы елларда мәчетләр дә күп салына, искеләре төзекләндерелә. Чөнки бу җирләрдә бик дини кешеләр яшәгән. Һәрбер авылда берничә мәхәллә эшләп килгән. Шуңа күрә музейда элекеге заман Коръәннәрен дә күреп була. Менә бу чапанны да берәр мәчет имамы киеп йөргәндер. Экспонатлар арасында элек кулланылышта йөргән акчалар да бар. Шуларның иң кыйммәтлесе Екатерина II патша бикәсе идарә иткән заманнар. Аларның барысында музейга җирле халык алып килә. Экспонатлар арасында аеруча кызыклы әйберләр дә бар. 1917 ел дигәндә нәрсә соң? Бу кирләр юганда, су буенда хатын-кыз грязен кене булган. И безнең якларда булган шундый именной дип әйтегәндә. Шундый традиция. Егет үзенең яраткан кызын я кайсын анарга башкала күрсәткәннәр элекке заманда килешкәч. Ул анарга бакшыны стиральный машина бүләк иткән. Стиральный машина бүләк иткән. Менә монда язган Хәмзәдән Сүриягә дип язган. Мин моны укыттым мулладан. Рыбушкинда безнең мулла бар, Харис. Отул искитсәуки, ул менә безгә укып берде. 17-нче. Хатын-кызларга бәйле булган тагын берничә экспонатка күзебез төште. Ул да булса беләзекләр. Кичкенә кыз өчен ясалганы да туташлар һәм ханымнар киеп йөргәннәре дә бар. Беләзекнең правила кияргә беләсез ничек? Әгәр дә сез тормышта булсагыз, сезнең беләзек 2 кулыгызда да булырга тиеш. Әгәр дә сез кыз булсагыз, ирдә булмасагыз, сезнең беләзек 1 кулда гына булырга тиеш, соң кулда. Көн күреш җиһазлар арасында музейда бу якларда сак астында торучы байбаклар, хуҗалыкларга һәрдаим зыян салып торучы күзәннәр һәм чәшкеләрнең сөкәтләре, ягъни карашкылары саклана. Музей көн саен булмаса да ел саен тулылана, шуңа да аны киләчәктә зурайтырга ниятлиләр. Гомумән, үзләренең тарихларына бик сакчыл карыйлар уразавыллылар. Чөнки үткәннәрен барлап яшәгән халыкның киләчәге дә өметле булачак. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Уразавыл, Түбән Новгород өлкәсе. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Чиләбе өлкәсендәге 300 еллык тарихы булган Әмин авылы. 28 бала татар телен өйрәнә быел. Татар теле дәресләре 5-нче, 6-нчы, 7-нче классларда өйрәнелә. Берәр генә сәгать. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Бу вакытларда исә күп кенә мөселман илләре Совет хөкүмәтенең дини сәясәте белән якыннан кызыксынганнар. Дәвам итәбез. Әмин Чиләбе өлкәсенең Уй районында урнашкан бердән-бер татар авылы. 300 елга якын тарихы бар. Һәр гасырда аңа юкка чыгу куркынышы янаган. Ләкин җирле халык туган авылын саклап кала алган. Биредә элек-электән кеше ватанының киләчәгенә битараф булмаган, хезмәт сөючән кешеләр яши. Моның дәлиле 1980нче елларда Әмин Уй районының бердән-бер миллионер авыл хуҗалыгы. Безнең иҗат төркеме салада булып, аның бүгенге тормышы белән кызыксынып кайтты. Әмин авылына тарихи мәгълүматлар буенча 1746 елларда нигез салынган. Җирле тарихны өйрәнүчеләрнең тикшеренүләре буенча 1835 елда авыл янып беткән. 1847 елда тагында зур фаҗига, халыкның яртысы холерадан үлгән. Берничә дистә елдан соң каза кабатланган. Әгәр 1908 елда янгын авылның яртысын юкка чыгарса, 1921 елда йогышлы авыру аның халкын кырган. Әмин авылы үз өлешенә дә, бөтен илгә дә төшкән кайгыларны кичергән. 1941-45 еллардагы сугышка Әминнән 214 кеше киткән. Яртысыннан артыгы сугыш кырларыннан кайтмаган.
Шәйхмәт Абдулзалилов Уй районында бердән-бер исән Бөек Ватан сугышы ветераны. Себеті ванға тиянлар, түдің, товардайға суғышқа тиіп, солдаттар көп, соғышшалар. Бүйек җиңү белән туган җиренә кайту бәхетенә ирешкән Шәйхмәт Абдулзалилов гомере буе совхозда эшләгән. 98 яшьлек ветеран бүген балалары, авылдашлары хөрмәтендә яши. Мен бұл авылда туганмын, монда үскәнмен. Әтем сугышка киткән вакытта безне мәшле өйгә күчереп киткән вообще. Балдарым таш өйдә тормасындар, агас өйдә торсындар дип мәшле өйдә эштәп, шунда калдырып киткән. 34 ел авылда тракторчы булып эшләгән Домир Тажиддиновның әтисе сугыш кырларында һәлак булган. Әтисенең нигезенә тугрылыклы Дамир Хисамиддин улы гомере буе кадерле кешесе төзегән йортның җылысын саклый, ишек алдында агачлар үстерә. Бұл ағасы біз Татарияға туйға барған вақытта шунда кетерде ол шыққан ғана еміне. Башым 46 ел бұл ағасын өскеніне. Хезмәт ветераны Татарстаннан китерелгән имәннәрнең үсеп, җиргә инде чикләүкләр койганына куана. 300ләп йортлы әмин халкын сөендергән уңай үзгәрешләр күп быел. Авылда берничә дистә ел көткән газлаштыру эшләре башланды. 4 урамга газ үткәргечләр салынды. 227 йорт зәңгәр ягулык белән җылытылачак. Тагын бер уңай яңалык, авылда фельдшер-акушерлык пункты төзелә. 65 квадратный метр. Менә бу ФАП бүтән яңа оборудование менән, совершенно современный ФАП була инде. Бик-тә сложный вопрос это фельдшер ФАП. А менә безгә бик-тә кирәге фельдшер өйдә бар бидең. Фельдшер гына кирәк. Мәктәптә дә уңай үзгәрешләр бар. Бу уку елы монда яхшы вакыйгалар белән башланды. В этом году у нас в школе пополнение большое, 69 детей набирается по сравнению с прошлым годом. 56 было. Первоклассников 10 человек. Большой класс. Достаточно. По району даже таких классов мало. Әминдәге мәгариф тарихы 1929 елдан ябылган мәчет бинасында башлангыч мәктәп ачылганнан башланган. 1939 елда ул 7 еллык була. 1973 елда Әмин укучылары өчен яңа 2 катлы бина төзелә. Тиздән шушы бинаны капитал төзекләндерү эше башланачак. Начиная от отмостки, заканчивая крышей, порядка более 40 миллионов выделено эти средства. Очень яркое событие, значимое для нашей школы, для поселения. Прибытие будет население, ждем новых детей. Молодежь, может, подтянется. Безне биредә ана теле укыту кызыксындырды. 28 бала татар телен өйрәнә быел. Татар теле дәресләре 5-нче, 6-нчы, 7-нче классларда өйрәнелә. Берәр генә сәгать. Балалар ана телен белсеннәр дип Фәнүзә Бикулова 1995 елдан арымай талмай эш алып бара. Мен балаларның үзләренә дә әйткәнем бар, әти-әниләргә дә әйтик. Улы яшькә җиткәч инде бала бит инде әйтик 70 яшьтә. Бер вакытта да инглиз телендә яки урыс телендә чыгып җырламый бит инде. Барыбер теге җан тартмаса да кон тарта диләр. Барыбер үз телендә җырлаячак. Мәктәптә ата-аналар белән аңлату эшләрен активлаштырырга һәм киләчәктә татар теле дәресләрен арттырырга ниятлиләр. Татар теле сакланыр дип уйлыйм, тик монда тагы берәр укытучы кирәк. Мәктәп музеенда 1980 елда Әмин совхозына миллионер хуҗалык булу хөрмәтенә тапшырылган байрак саклана. Хезмәт сөючән кешеләр яшәгән авылга ярты гасырдан соң игътибар яхшы якка үзгәрүе куанычлы. Бу уңай үзгәрешләр яшьләргә туган авылында калырга мөмкинлек бирер дип өметләнә әминлеләр. Шәһәрдә заводта эшләгән Ринат Абдулзалилов авылына кайтып, совхоздан калган бинаны арендага алып, автомобиль ремонтлау буенча остахана ачкан. Аның эше Әмин өчен генә түгел, тирә-юньдәге авыллар өчен дә бик кирәкле булып чыкты. 14 яшьтән где-то рульга утырдым, уже әтим өйрәтте. Шуннан соң все техника менә машиналар күп килә. Безнең авылдан, Сит авылдан киләләр. Берәү, икәү, бишәүгә харым, онуга харым бар итеп. Без кайту юлында токталар кискән егетләр янында да туктадык. Вадим Игбаев 5 ел элек токта яргыч ачып, 6 авылдашын эш белән тәэмин иткән. Көненә 16 кубометр агач кисәбез. Бөтен районнан төзелеш материалларына заказ килә ди эшчеләр. Әминнәр дә артта калмый, үз йортлары төзекләндерәләр.
Димәк, борынгы татар авылында тормыш яңа сулыш белән активлаша. Чиләбе өлкәсенең Уй районыннан Гөлдар Хафизова, татарлар. 1950 елларда хөкүмәт атеистик пропаганданы көчәйтә, чөнки сугыш вакытында башланып 1940 еллар ахырына кадәр дәвам иткән дин иреклеге мөселманнарга берләшергә мөмкинлек бирер һәм нәтиҗәдә илдәге вазгыять белән идарә итү кыенлашыр дигән курку барлыкка килә. Шул еллардагы вакыйгалар турында Тарихи ватан сәхифәсендә. 1950 елда СССР мусульманнарының үзәк дини нәзарәтенә яңа мөфти булып Шакир Хыялетдинов билгеләнә. 1954 елның 6 июнендә үзәк комитет фәнни атеистик пропаганда алып барганда булган зур кимчелекләр һәм аны яхшырту турында дип аталган карар чыгара. Әлеге карарда мусульманнарның сугыш елларында кабат кайбер элекке хукукларын кайтарулары һәм аларның халык аңында тәэсирләре көчәя барганлыгы әйтелә. Шунлыктан хакимият киләчәктә яңа мәчетләрне ачуны туктатырга һәм дин әһелләренең эшчәнлекләрен мөмкин булганча тыеп, аларга карата булган карарларны арттырырга карар кыла. Бу елларда дини әдәбиятка ихтыяҗ зур булган һәм мусульманнар үз хисапларына Коръән бастырып чыгарырга телиләр. Ләкин Ташкенттан 1000 дәнә генә Коръән алып кайтырга мөмкинлек бирелә. Ислам гыйбадәт дип аталган китапны 1500 дәнәдә генә бастырырга рөхсәт алына. Мөфтинең дини укулар оештырырга рөхсәт сорап мөрәҗәгать итүе дә җавапсыз кала. 1954 елда дини нәзарәтендә Индонезиянең Мәскәүдәге илчелеге хезмәткәре Суджоко Худиджоното белән очрашу була. Бу вакытларда исә күп кенә мусульман илләре Совет хөкүмәтенең дини сәясәте белән якыннан кызыксынганнар. Әлеге очрашуда да чит ил кунагы мөфтигә дини нәзарәте җитәкчеләре ислам дәүләте оештыру мәсьәләләренә ничек карыйлар дигән сорау бирә. Мөфти СССРда яшәүче мусульманнарның моңа ихтыяҗлары юклыгын һәм һәркемгә үз динен тотарга мөмкинлек булганлыгын әйтә. Әлбәттә, мондый белдерүләр тышкы сәясәтне корганда Совет хөкүмәте өчен файдалы була. 1955 елда мөфти Бөтендөнья тынычлык сөючеләре ассамблеясы делегаты буларак Хельсинкида үткән конференцияда катнаша һәм Финляндия мусульманнары белән аралаша. Чит ил кунакларын алдан ныклап әзерләнеп каршы алсалар да чынбарлыкны яшереп бетермәгән очраклар була. Мәсәлән, 1957 елның 10 сентябрендә Пакистан делегациясе составында СССРда яшәүче мусульманнарның тормышы белән танышып кайткач, Әл-Гараб журналы мөхәррирләре Габдел Мөкәмә һәм Мәүлана Рахип Ахсан сәяхәтләренең нәтиҗәләре хакында белдерү ясыйлар. Алар фикеренчә, Совет хөкүмәте мусульманнарга каршы максатчан рәвештә көрәш алып бара. Патша вакытында Россиядә 50 миллион мусульман булса, хәзер алар 10 миллионга гына калганнар. Әлбәттә, мондый белдерүләр илнең тышкы сәясәтенә тискәре йогынты ясамый калмый. Әйдә, татар, уянырга вакыт. Динсезлектән зинһар кит инде. Аллаһ сүзен бүген аңларга вакыт, халкым, вакыт бит инде. Уян, татар, уянырга вакыт. Маңкыртлыктан әйдә кит инде. Ихлас телебезне сакларга вакыт, халкым, вакыт бит инде, дип яза Ленур Ихсанов. Көчле булыйк, исәнлектә очрашырга язсын.